Буа районында мәдәният йортын циклендеру эшләре дәвам итә. 50 еллап хезмәт иткән мәдәният йорты бинасы циклендерүдән соң 432 урынлы булыр дип көтелә. Объектны үз вакытында эшләтеп җибәрү өчен бүгенге көндә 70-кә якын кеше көч куя. Мәдәният йорты кайчан файдалануга тапшырылачак? Бу турыда чираттагы репортажда. Район мәдәният йортын үзгәртеп кору эше 3000 ярымга якын квадрат метрда алып барыла. Төзекләндерү эшендә монтажчылар, бизәүчеләр, монолитчылар, металлистлар, түбә ябучылар һәм башкалар җәлеп ителгән. Марсель Юсупов компрессорчы. Башка вазифалар белән бергә бинада тиешле температура тоту да аның өстендә. Вот агрегат компрессорный. Я его запускаю. Менә компрессор агрегаты, мин аны кабызам. Эшчеләргә җимергеч чүкечләр бирәм. Шуның белән демонтаж башлана. Төзүчеләр бригадиры Илдус Шәрәфетдинов буада инде 3нче объектын төзи. Тумышы белән әлеге шәһәрдән булган төзүче кичкенә вакытта мәдәният йорты сәхнәсендә җырлаган да әле. РДК яңаруга сөенечен яшерми. Башыннан ахырына хәтле эшлибез инде монда. Надеюсь, менә җиңеп чыгарыбыз матур иттереп, истәлеккә калыр буа халкына. Төзекләндерүдән соң мәдәният йорты бинасы шактый киңәйәчәк. Аның артында урнашкан сквер хисабына да. Хәзер аның урынында заманча сәхнә булачак. Мы сделали уже нормальные работы. Без күп эш башкардык инде. Бина эчендә дизайн проектны тормышка ашырасы һәм төсен билгеләп бизисе кала. Төзүчеләр район мәдәният йортын яңартуның планда каралган срокка гамәлгә ашырылуын искәртәләр. Реконструкциядән соң мәдәният йорты агымдагы елның 3нче кварталында ачылырга тиеш диләр. Эльза Әхмәтҗанова, Камила Мусина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары, Буа.